Татар хатын-кызы иңнәрендәге мамык шәл милләтебез тарихы. Халкыбызны гасырлар буена җылыткан, илһамландырган хәзинәләребезнең берсе мамык шәл. Соңгы берничә гасыр эчендә халкыбыз туган җирен калдырып, кайда гына китсә дә, әлеге һөнәрне онытмаган. Шәл бәйләү татар хатын-кызына дөнья көтәргә, йорт хуҗалыгын алып барырга, балаларын үстерергә, аякка бастырырга булышкан. Бу һөнәр аны сабыррак, түземлерәк, көчлерәк иткән. Хатын-кыз иңнәрендәге татар мамык шәле милләтебез бизәге. Ата-бабаларыбыз кайда гына барып урнашмасын, үз урынын тапкан. Ә буыннан буынга күчеп килгән, һөнәрне камилләштергән шәлчеләр үзләренең кул җылысын дөньяга тараткан. Бары тик далаларда үстерелгән кәҗәнең мамыгыннан гына милләттәшләребез бәйләгән татар шәлләре 18 гасырдан бирле җир йөзендәге иң зур күргәзмәләрне бизи. Татар хатын-кызы иңнәрендәге мамык шәл милләтебез байлыгы. Болот кебек күпереп торган мамык шәл аны гүзәлләрнең гүзәле иткән. Ул аны бирнә сандыгына салып килгән. Булачак кайнанасының иңнәренә япкан, аның мәхәббәтен яулаган. Шушы мамык шәленә төреп, ул сабыйын күкрәгенә кыскан. Шәлен ябынып, ул гомер диңгезен кичәсе газиз иренең иңнәренә таянган. Ак мамык шәл аның картлыгын бизәгән, йөзен, уйларын, гамнәрен яктырткан.